Қойнар хит, Бұлғар радиосында. Қойнар хит, Бұлғар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хайырлы минертелер, жер сөйші тамашашыларыбыз. Шимбе ертесін татар эстрадасының ең қойнар хитларын тыңлап оздырға әзір екенсіз, башлыйбыз. Эфирда қойнар хит тапшыруы сізні мен Айсылу Ғабдинова сәлемлейм. Бүгін жыршылар үшін тауышларыны тоғында активрақ юлларға керек болашақ. Шул тауышлар нәтижесінде июль айының ең қойнар хиты белгіленешек. Әсіз тауышлар юлаған вақытта жыршылар білән вақыт турында сөйләшәчәкбез. Тәулікте үстәмә 1 сәгать барлыкка килсә, олар нишләр икән? Гомумән жырчылар көнен планлаштырамы, вакыт кадерен беләме? Сорауларга җаваплар бар һәм аларны сез сәгать дәвамында ишетерсез. Зәринә Хәсәншина көнен иртә башларга тырыша. Эшкә барырга кирәк булмаган очракта да жырчы 7-8дә тора. Бу кем өчен соңдыр да әле дип көлә ул. Жырчы ерак сәфәргә я берәр җиргә барырга җыенганда, гомумән 1-2 сәгать алданрак торып утыра икән. Әмма тәүлектә тагын бер өстәмә сәгать булса, Зәринә аның да кадерен белмәс идек дигән фикердә. Җитмәс иде инде ул жырчы. Җилләр булып дип җырласа да, Зәринә планнар корырга, көнен планлаштырырга ярата икән. Ләкин барысы да пландагыча килеп чыкмый дип кенә көлә ул. Сер итеп кенә әйтәм, Зәринә қойнар хитта беренчелекне яуларга планлаштыра икән. Әйтегез булышык. Жырчының коды 476. Jiller bulup kına şakırasın özün ardına. Şu jillerim esir etti canım. Min jillerge kabat satılam. Jiller bulup kına sen kilesin hazır yanıma. Jiller tunsa şayan jillerimni dilip köngülüm özlep sağına. Jiller jiller tunsa şayan jillerimni
Бірінші жырны тыңлап өттік, тапшыруға старт бердік, ләкин әлі тауыш юлау тәртібін еске түшіріп үлгермедік. Тапшыру барышында яратқан жырларыңыз үшін шылтыратып тауыш бере аласыз. Әр жырның өз номері бар, оларны сіз экрандарда көресіз. Сіздің яратқан жырыңызға берілген номерні жию и телефонларынан шылтырату бұшылай. Шулай қотына деуымында 5177 номеріне SMS тауышлар елдей аласыз. Тауыш беру қағидаларын еске түшірдік, һәм келесі башқарушы турында сөйлесуге көшеміз. Гүлнур Галимовға тәуліктегі 24 сағат кінә жетмей екен. Тоғын бір сағат үстелсе, оланы балаларына, ұнықларына бағышларға тілейді. Балаларымның баласы балдан татлы. Олар менің үш біртік ең яратқан жемішлерім деп ғырурланып сөйледі ол. Әпланарға келгенде Гүлнур Галимова оларны язып бармай. Олар көңіл төрінде соқлана. Әз-әзлеп тұрмышқа ашырып, елем деп ортақлашты ол. Башқарушы күніне 4-5 сағат кіна йоқлы екен. Ирттен тұрып ішке барам. Әйіқларға түнгі 1-2-лерде гіна ятылады ол. Ғымымен олғанда Гүлнур Галимова вақытының қадірін біле. Біраз ялқауланып ішләмей тұрса, ғымыр бұшқа ұзады, өзіне қадығы қарай. Вәлір ерегім жыры білән хит-паратта қатнашушы автор башқарушы үшін тауышлары шулай қабыл етілі. Aşkışım var, gerek iken aşağı ağlasın. Sen bitminem bellur yüzümde, sevim bilen uğrayım.
Хаманда яратам деп жырлаушы Анастасия Макароваға да шырал жетті. Жыршы қыз буш вақытын ғадетті яңа шүгіл үзләштіріп уздыра екен. Мен вақытымны файдалы етіп уздырға яратам деу. Бұлай жыршы планнар түзірге яратмый. Ләкин керек болса, мұны жеңілік білен ішлем. График түзу вақытны дұрыс етіп бөлу менде яқшы келіп шығады Анастасия. Мисал үшін август айында олы нешлейшәгін біле. Самардағы yol yurtuna барып, сәлемәтлігімні нығытып қайтам, яңа бір жыр яздырашақмын, һәм бәлки яңа ғына дүния көрген әни жырына клип та түшірігі әлгірір бізге башқарушы. Анастасия үшін тауышлар кіліп қалабыз. Түрден түрі эфирда хит-парадыбыз девам етті. Рекламаға қадар Анастасия Макаровна тыңлап өттік. Оңа әфәрин. Урыс қызы татар тілінде жырлый. Меңа қолса, мұның үшін томашашыларыбыз Настяға тоғым бір плюс қойырға тиішлер. Плюс дегені тауышлар инде оның. Анастасия Макарованың коды 472, оны 5177 номеріне юллағыз. Алсу Хабибуллина алдан планнар құрып яшәми. Тұрмыш қашмауы бар дейол. Әлгі вақытта жырышы туған ауылында әті янесі янында екен.
Екі туғашқына уянам, ауыл хавасы бүтінләй икенші беті олды ел. Әлі не планар құрып ешәмім десе де, алсу келе сойға бізні шоқ қаттырға әзірленуін әйтті. Ишіттерсіз, көрерсіз, башқа бір не әйтмем деп қырт кесті. Шунысын әйтек, әлігі вақиға алсуның ижаты білен мәйлі. Яңалықны ишітір үшін августны күтәбіз. Әліге жүріші башқаруында әттейім жырын тыңлайбыз, қәмі тауышлар юларған өтмейбіз. Шбирет безге газизатка Үштек иләп сөйіп үстірдім Қайғыр тушан кеңәшілерің білім Нақладым нарға күш бердім Көкке шиіп назла бергеледім Сабы шақта кішілі құларым Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юлларым Көкке шиіп назла бергеледім Сабы шақта кішілі құларым Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юлларым Көңілі игіліклі болу Шулар хаман ізге бұрышым Барысына ярдәм ете білдім Барысына ихлас бұлыштым Көкке шиіп назла бергеледім Әттейімнің кішілі құлары Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юллары Мәрхәмәтің, игілігің әттей Көшіп бара біздің көңілге Кеңешлерің, түплі сабақларың Зур хазина йөрәк түрінде Білмәгән эш юк Ходай сине Алтын кулы итеп яраткан Хакка ачык балкып каршы ала Син җиткергән нигез ерактан Күккә чиеп назла бергәләдем Әтиемнең кешеле куллары Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юллары Көкке шиіп назла бергәләдім Әтиемнің кішілі құллары Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юллары Бала шақның татлы мезгілләрі Яңа басқан тұрмыш юллары Яңа басқан тұрмыш юллары Алсу Хабибуллина әтиләргә жыр багышлады, рәхмәт аңа. Чөнки күпчелек җырлар әниләр турында. Әтиләрне үпкәләтмик, аларга да җырлар багышлыйк. Әниләр турында ничә җыр бар, әтиләргә дә шулай ук булсын, дөрес бит? Алсуның коды 474. Элнар Ганиева өстәмә бер сәгатен якыннары белән уздырга теләвен әйтте. Эш, көнкүреш проблемалар белән чабып, аларга тиешенчә вакыт та тими. Тормыштагы иң кадерле бер бүлегебез алар ди җырчы.
Элнара шулай ук яш барган сайын вакыт кадерен ныгырак тыюында итте. Әллә заманасы шулай. Әллә яш бара, көн күз ачып йомганчы үтә дә китә, кызганыч дип көрсенде ул. Элнара белән килешми мөмкин түгел. Әле кайчан гына башланган кайнар хит тапшыру инде уртасына да җитте. Ләкин моңа урын юк, алда шәп җырлар көтә. Менә шундыйларның берсе Элнара башкаруында сөйгәннәрнең белик кадерен җыра. Җырчының коды 471. Июльдә безнең хит парадыбызда 7 хатын-кыз, 2 ир-ат һәм 1 дуэт катнаша. Күргәнегезчә хатын-кызлар өстенлек итә. Сез кем өчен тавыш юлыйсыз? Мөгаен, хатын-кыз тамашачыларыбыз ирләргә тавыш юлыйдыр, егетләребез кызлар өчен җанатадыр. Кем өчен булсагыз да барыбер, ләкин безнең катнашучыларыбызга битараф булмагыз. Бүген айның иң мөһим көне. Экраннарга карап, яраткан башкаручыгызның номерын язып алыгыз да, калган вакыт эчендә тавышлар юлагыз. Венера башкаруында «Китте мәхәббәт китте» җыры аеруча безнең темага туры килеп тора. Киткән вакыт берничек тә кире кайтмаган кебек, мәхәббәтне дә бер җибәрсәң, хәер аңлатып тормыйбыз, беләсез. Венера иртә турып соң ятучылар рәтендә керә. Җырчының 1-2 сәгатьтә дә йокысы туярга мөмкин икән. Бу сәгать аңа кемнән күчкән һәм аны ничек тә булса үзләштереп буламы? Чөнки мин 7 сәгать йокламасам кеше түгел. Хәер, онысы инде икенче мәсьәлә, әлегә Венера башкаруында кайнар хитне тыңлыйбыз. Китте мәхәббәт, китте.
Кетті, мәхәббәт кетті, сіздің тауышларығыз керісінше келді. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең Кайнар хит парадыбызның иң кайнар көне, чөнки нәкъ менә бүген без Болгар милли премиясенең иясен ачыклаячакбыз. Әйдәгез әле экраннарга күз салып, беренче эшлекне ачыклап үтик. Шулай итеп, безнең беренче урында Зәринә Хәсәншина 3000-нән артык тавыш, аның җанатарлары иң актив җанатарлары әлегә. Икенче урында аның белән беренчелек өчен көрәшә Айдар Рәкыйпов 1600 тавыш, өченче урында әлегә Илнара Ганиева. Әмнә унлыкның койрыгында әлегә Алсу Хәбибуллина, әйдәгез әле аның номерын карап, язып алып, аның өчен дә тавышлар юллык, чөнки аңа сезнең игътибарыгыз кирәк. Исегезгә төшерәм, Алсу Хәбибуллина өчен аның җыр барышына гына түгел, гомумән 1 сәгать дәвамында тавыш юллап була. Без дәвам итәбез. Татарстанның халык артисты Илсаф дөрес планлаштырганда тәүлектәге 24 сәгать тә җитә дигән фикердә. Ләкин соңгы арада җырчы вакытның тиз узуына игътибар итә башлаган. Замана шаукымыдыр инде, яшәп өлгермибез ди Илсаф. Җырчы яшь барган саен гаилә, якыннар янында, аеруча әни янында узган вакыт кадерлерәк дип тәстәде. Алай дип уйламадым җыры белән хит парадта катнашучы Илсаф шулай Кайнар хит исеменә лаек булырга тели. Сез аңа ярдәм итә аласыз. Şişmelerinin su tavışın yaratam, uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip şokların senin de üter eli olma kebek matur şağın isine düşer eli olma kebek matur şağın isine düşer eli olay dip uylamadım bulay dip uylamadım olay dip uylamadım yaşağıma tur
Дуслар, ғафу итегіз. Қазір мен сіздің кейфігізні біраз түшірем. Жейнің сұңғы ойына да yoqынлашабыз. Шулай етіп бүгін июльнің да сұңғы шығарылышы. Біраз маңсул. Ләкин маңсуланып отырға вақыт yok, чөнки ойның сұңғы шығарылышы нәтижелер ясау деген сөз. Әрбір башқарушыға сізден ярдәм, шалтыратулар, SMS-лар керек. Кейфсізленмек. Қазір өк телефонны қолға алып яратқан башқарушығыз үшін тауышлар енді. Егер жүрші Айдар Рақипов тұрмышымның әр минуты язылған, планлаштырылған деп әйтмәді. Егіт бек жиддей бірлеріне генә планлаштырып қоя екен. Қой вақыт бірнеше күн әзірленіп, ойлап үйрейсің де, күні келіп жеткеш борсыда кересінше кете. Ол вақытта ойы қоқылы білән іш итірге керек, юққа бұршылмасқа деп кеңеш ете ол. Мисал үшін Айдар клип түшірі вақытын еске алды. Әзірләнесің, актерлар табасың, ләкин хава тұрышы өзгәріп, құйып яңғыр яуарға мүмкін. Менә шул вақытта бір ой түзілген пландар шелп бәрәмәк келеді дей ол. Айдарға планнары гілі шыңға ашсын деп тілік, һәм қарылыған жырын тыңлып. Автор башқарушы Фирузем һәр минутын, һәр күнін планлаштырға ярата.
Мин пунктуаль кеше дәле. Бар җирдә тәртип булганын яратам ди ул. Якыннардан да шуны таләп итә. Вакытында эшләнгән эш уңышка илтә, ул эшне алдан планлаштырып, күз алдына китереп, уңышлы булуына ышанып эшләсәң, тагын да яхшырак ди җырчы. Фирүзә шул дулкында августка планнарын да кырып куйган инде. Ала бирсә барысы да яхшы булыр ди ул. Тәүлектәге өстәмә 1 сәгатьне җырчы кунакка йөреп уздырырга тели икән. Кунакка чакырсалар дип килде ул. Кунакка чакыру-чакырмауларын белмибез, Фирүзә башкаруында әткәй-янкәй җырын тыңлау зарур. Әнкәемнән киткән чакта борылып мин карадым. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларының тоттуган яктан әйләни. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Тигезлектә мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик үзләре өчен түгел безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларының тоттуган яктан әйләни. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Дөнья зарларының тоттуган яктан әйләни. Газизәткәй һәмәнкәйгә кадер хөрмәт күрсәти. Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Мәдәнгә сүлән итеп бетсә, кайтырады. Дуслар, вакыт чыннан да бик кадерле бер. Көндә үтә, елда, гомердә бер мизгел генә. Һәр бер минутыбызны файдалы итеп үткәрик. Мәсәлән,
тапшыру ахырына кадәр яраткан башкаручыбыз өчен тавышлар юлый тагын бер җыр бар һәм ул Минихановлар башкаруында. Гүзәлем һәм Салават Минихановлар гаиләсе өстәмә вакытны кызлары Мәдинә белән генә күз алдына китерә. Аның белән үткән һәр минут кадерле үскәнен күреп, татлы чагын тоеп каласым килә. Гүзәлемгә ул яктан бераз көнләшеп тә карыйм ди гаилә башлыгы Салават. Җырчылар икесе дә вакытны тиешенчә планлаштырып яши. Иртәгә нәрсә буласын, кайда барасын бергә утырып хәл итәбез. Икебез дә эштә чакта Мәдинәне калдырырга кеше кирәк була. Ул кешеләрнең дә планнары бар бит. Алдан хәбәр итәбез дип аңлатты Гүзәлем. Җырчы фикеренчә, вакыт кеше тормышындагы иң кадерле һәм башка кайтарып булмый торган әйбер. Аны юкка сарыф итми яшәргә кирәк диyorlar. Менә шушы матур теләккә кушылып, җаным, җанашым җырында тыңлыйк. Салават белән Гүзәлем өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Ганса, Әйдә тизрәк, башлана бит инде. Луис Альберт, Мин моны Габриэль ашамыйм, шыбак туа. Салватио Минханес һәм Гузелимио, Тропикан һәм Тропиканка сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Үзләп сөяришин, җаным дияришин, ярый әле җирдә син булган. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым, яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашым, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым. Түгел берәүне дә бары сине генә, яшиселәр килә кадерләп. Күңел бердә туймас, берниләр дә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым, яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым. Икебезне көткән, түзгән сабыр икән, бәхетебез әнә янәшә. Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык, әйдәле хәерле сәгатьтә. Яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, Синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым, яндырып, алай йөрәкне утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым. Вот булардан да капет. Молодцы. Габриэль Ханта, Пауло Ә бу ананасны кем алып килде?
Дуслар, июльнең 10-лыгын тыңлап уздык һәм тавыш бирүне туктатабыз. Берничә минуттан ай җиңүчесенең исеме ачыкланачак, иң дулкынландыргыч мизгелгә якынлашабыз. Аннан алда рекламаны карабыз. Бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан-туры эфирда кайнар хит тапшыруы дәвам итә. Бу айның 10 кайнар хитын тыңлап уздык һәм бу атнада алар арасында иң күп тавышны Зәринә Хәсәншина җыйды. Хәзер ай буена җиңүче булган башкаручыларыбызга күз салыйк. Беренче, 3нче, 4нче атна Зәринә Хәсәншина, 2нче атна Айдар Рәкыйпов. Аңлавыгызча, ай җиңүчесе Зәринә Хәсәншина. Котлыйбыз, җиңү һичшиксез сезнеке. Сезгә җәйнең матур көннәре белән ләззәтләнеп, аның һәр мизгеленең кадерен белеп калырга теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән сафлашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит,